Dostlar, barıгызга сәламнар. Сезнең белән Бай Хәйруллин һәм Алмаз Юнусов. без үзебезнең видеоларын дәвам итәбез, мунчалар турында сөйләп. Безнең комментарийларда күренә башлады сораулар. Ул да булса безнең танышлардан да килә. Мин аны әзләп җыеп чыктым һәм ул сорауларны Алмазга бирәсе килә мунчалар буенча. Әйдә әле башлап җибәрик. Әйдә бай. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Нимә? Алмаз әйтә әле, менә мин карап утырам, Авитода бар кайсыр мунчалар алар торанда 500 мең, 600 мең, безнең мунчалар бәясе мәсәлән башланганда 1 миллионнан күбрәк. Нигә шулай? Иң беренче аерма ул бетон идәннәр инде, плиткалы. Ул 600 меңлек мунчаларда такта була инде. Икенчесе алюминий тәрәзәләр и панорамный тәрәзәләр. Бәлки куй була бер ишек, но безгә яктылык кирәк мунчаларга. Кеше булай да офисларда утырып, көне буе кояш күрми, һава күрми, шуңа без кеше өчен зур панорамалар куябыз инде. Икенчесе шул. Өченчесе отделка материаллары кыйммәтле. Заказчикларга инде шундый материаллар кирәк. Без заказчиклар булмыйча безнең нидән генә чыкмады ул. Теге без кыйммәтле мунча сатырга дип. Бу заказчикларның желаниялары булды баштан. Без шунадан карап, үзебезгә шундый стандарт табып эшли башладык инде. Аннары пичләре инде. Теге кеше үзе варить итгән түгел, бу завод пичләре гарантиялык. И biz müşavirimizə biz 15 yıl garanti verəbiz. Гарантия бармы әле сезнең? Әйе. Ул 600 еллык мунча бани бочкасыннан 2-3 елдагы мунчалар түгел. Бу безнең заманага җитәрлек мунчалар инде. Аңладым, әмма агач идән дигән искә төшеп китте. Мин элек авылда мунча кергәндә, күп җиргә кунакка барганда да шәрик урыннары була, аяк төшеп китә, кайсыракта. Аяксыз чыгасы булганнар. Зато мунча кирип чиста. Бихәтәр. Һәм керамик гранит идәннәрне сез җылытасыз бит аны, җылыткычны куеп була астына. Әйе, ул отопление була инде мунчаларның. Шунсыз мунча түгел инде хәзерге заманда. Хәзер дуслар, мунча карата безнең таләпләр үсте, шул сәбәпле инде бәясе бераздан үсеп китте. Әмма сыйфат ягын Алмаз яхшы ясый, шул сәбәпле бәясе эшенә туры килеп тора. Без беләбез, мунча бәясе күпмендер тора. Мунча бәясеннән тыш, тагын кешегә нәрсә өчен түләргә туры килергә мөмкин. Нинди сезнең өстәмә бар кешеләргә услуг дип әйтәләр русча? Беренчедән доставка. Нинди яраклыкта объект, шуннан исәпләнә доставкасы. Икенчесе кран кирәк буламы? Не кран кирәлсә, манипулятор үзенә кирәлсә, кран кирәкме инде. Манипулятор кирәлмаса, кран кирәк була. Шул кранга түләргә аерма. Ул инде вакытта кирәк булган. Манипулятор теге кыймадан гына кертеп булсамы, кран ераграк булса, ни сәбәп? Не навес артырган булса, юлдан ераграк бирергә булса, кран кирәк була инде безгә. Манипулятор бирә алмый. Манипулятор үзе янда гына бушата ала. Чөнки безнең мунчалар 5 тоннадан башлана веслары. Шуңа манипулятор үз алдында гына бушата ала. Аннары коммуникациялар инде, су кертергә, суд, ут и канализация. Менә мунчаны кую урыны, аны бит кайда куйырга кирәк, җиргә куясызмы яки берәр махсус алдан платформа ясаламы аның өчен? Аның өчен нигез кирәк. Нигезне заказчик үзе ясый, бәлки үзе без ясыйбыз. Менә логистика буенча алып килгәндә, мәсәлән, миманда мотор куелган газон дигәндә, мотор ширәннәр үсеп утыра, алар буенча саны таптап, шуны өстеннән кидеп, кран шуны узып китәчәкме? Яки сез аны җиктеп күчереп, ул якларына алдан килеп карап куясызмы? Баштан без килеп карыйбыз. Ничек куй була икәнен, вообще куй буламы или юкмы? Куй булса, уже вариантларны эзлибез инде, оптималь. Краннан тора инде. Бар зур краннар, юлдан 30 метрга куя алалар. Без юлдан гына сразу фундаментка куя алабыз, газоннарны таптамыйча. Шуңа борчылмагыз, утырткан чәчәкләрегез исән-сау калачак. Алай бирсә. Һәм логистика буенча аңлатып китче, без сезнең әле вакытта Казанда урнаштык. Менә яшим икән мәсәлән Мамадышта. Сез мине алып кайта аласызмы Казаннан? Әйе, без Тверской областька иткән бар идек, теге елны. 1000 километрга Казаннан куя алабыз. Аннары уже логистиканы санарга кирәк инде. Выгодно булса, можем яраграк та куярга. Ирактагы көнчыгыш Россиянең пешмагына илтеп бирергә. Ярансы бераз шаяртабыз, әмма трегез булса, акчалы булса, әлбәттә, әйе. Димәк, менә Казаннан алабыз да 1000 радиус, шушы арада без илтеп бирә алабыз, димме? Әйе. Но 2000 дә итеп була, но ансын отдельно санарга кирәк. Бик мөнчә кирәк булса, илтеп тә куябыз. Ярар. Шалтыратыгыз, дуслар. Логистика буенча сез алдан карап куясыз. Мәсәлән, мин мунча шуй, менә бу шундый фасында, мәсәлән, 7-5 мунча кирәк ди. Сез аны
онлайн карыйсызмы, кая урнаштырасың алдан ук, яки мунча әзер булгачка уйлыйсызмы аның турында, менә ул яктан ничегрәк? Баштан без видео сорыйбыз заказчиктан. Видео булмаса, видео булса видеоны карыйбыз, видео булмаса өзебез барабыз. Шул юлларын иң важный этап шул юллар инде. Без можем өзебездә ясап, аны куймыйча без мыйча нагрузить итәргә не сможем. Вот шуңа күрә баштан барып карыйбыз. Куеп булса, уже аны дальше карыйбыз инде. Заказчик белән отделкаларын сайлап, мыйча размерларын сайлап, договор төзибез. Менә булган бар шундый вакытлары кызык хәлгә эләккән. Төзелеш буенчамы, яра шул илтеп бирү буенча, мунчаны бер кызык нәрсә булган бармы? Стройка үзе кызык нәрсә инде. Разный ниләр була. Но әле куелмаган мыйча булмады әле. Бөтенесе урынында кешеләрне шатландыралар. Ярый, акча бар, барса бар, мунча шады, акча ягыннан ничегрәк түләнелә сезнең? Этаплы оплата безнең. Әйе. Заказ булса, без аны 4 этапка бүләбез. 30%. Договор төзегәндә 30%, теплый контур булгач тагын 30% и отгрузка алдыннан 60% була инде. Гадәттә күпме 2 айга сузыламы, шулай 30% түләсәң, 3 айгамы, 1 айгамы ничегрәк? Шул 2-3 ай була инде. 3 ай максимум пока. Ул загрузкадан тора безнең. Шул сроклардан. А булай 2-3 ай стандарт. Яхшы, бу үзенчә рассрочка кебек тә карап була нимә, менә кемгәдер мәсәлән шул бүлеп түләргә уңайлы булса. Ну хәзер кешедә акча әзрәк, кеше тота алмый, шунда әдәм зурны. Шуңа кандырзарга туры килә инде. Безнең үзебездә дә шулай. Әйбер ала башласаң, әзрәк кирәк баштан. Шунда, заказчикларны аңлагач, шундай этаплы оплата туры килде инде. Мин күргәнем, син әйткән 70% башта акча түләнеп куела, аннан соң мунча әзер баш калган 30%. Бу нинди формат турында сүз бара иде? Наличиедә булган, бездә, например, готовый мыйчалар бар, отделкасыз. Вот шундай мыйчаларга тәкъдим инде ул. Кеше килә, үз отделкасын сайлый, без аны аша битерәбез, и калган 30% түли дә алып китә мыйчасын. Или илтеп куябыз инде үзебез. Гадәттә әйтә, ишкән бар, каркас мунчаларда кыш кына салкын була дип. Менә сездә ничегрәк? Каркас мыйча вообще термос сыман. Утепление 150 мм, стеналар 200 мм, түшәмнәр уже зурак эшләп булмый уже. Зурак эшләп булса, тагын зуракта эшләгән булыр иде. Шуңа җылырак ясап булмый уже. Каркас мыйчалар кирпич мыйчаларына җылырак була. Ни сәбәпле? Чөнки утеплитель минвата инде. Әйе. 150 мм минватаны алсак, и 150 мм кирпичны алсак, минвата җылырак була. 2-3 тапкырга. Аңладым. Бу инде безнең материалның шундый үзенең көчле яклары булып чыга инде, минватын. Аңлашылды? Шо ишкән бар, менә мондый безнең җылы идәннәр бик күп акча сорап счетчиклар буенча, ул яктан ни дия аласың? Юк, бу менә 7 метрлы мыйчада 2 чайник потребляет инде. Иде. Әйе, максималь потребление 3 киловатта. Безнең бер чайник 1,5 киловатта ала. Димәк, сез мунчага кирип идән җылытканчы һәм 5 тапкыр чәй куянчы мунчага кергәндә, чәйниккә күбрәк акча китәчәк җылы идәнгә караганда, Әйе, әйе. Димәк, моннан чыгып, мунчаларны җылы идән белән алырга кирәк. Ничек шулай түбән бәяләр? Җылы каркас, чөнки. Аңлаш. Һәм җылы бетон идәндә безнең. Әйе. Нигездә. Ул как аккумулятор сыман эшли инде. Җылы бетон. Аңлашылды. Ишеткәнем, сезнең мишләрегездә Wi-Fi белән кабызып була, ничек шундый нәрсәләр? Мич түгел, идәннәрне и бойлерны кабызып була Wi-Fi белән. Сез атнага бер генә керсәгез, телефоннан кабызып куясыз, бер көнгә җылы булыр. Атна дәвамында инде шул 5 градусны тотарга кирәк. Салкын сулар катмаска. Аңлашылды. Мин ишеткәнем, сездә гарантиялар бар дип. 10 елма, 15 елма дип ничегрәк ул яктан. Һәм ничек үтәлә гарантия? Аңлап китә алмассың икән? Безнең каркаска 15 ел бирелә инде. 15 ел гарантия договор буенча. Отделкага 1 ел. Вагонкалар каралсалар, кайдыр купса, плитка купса, нәрсәләр гарантиялы вакыт булса, звонить итәсез, безнең кешеләр килеп устранить итәр инде. Аңлашылды. Бик зур срок дип әйтергә кирәк. Әйе, без үз эшебезгә гарантия бирәләбез. Яхшы эшләгәч. Субханалла. Ягъни сезнең мунчагызның бер нәрсә булса, Алла бирсә, сез безгә хәбәр итәсез һәм без ул аны тиз арада төзәтергә тырышабыз. Бу шул договорда шулай язылган. Әйе, әйе. Әле, сер булмаса, әлегә шулай гарантия буенча бер кай барып кайткан бар име, кешеләргә ярдәм итеп. Бар иде.
Ансыз булмый стройкада. Булмый монда күпме нюанс, һәрбер кадак каян карап бетерәсең. Ярар, яшермичә чын дөресен әйткәнгә дә бик зур рәхмәт Алмазга. Киләсе сорау, шушындый мунчаны куер өчен минем җиремдә бер инде рөхсәт кәгазе кирәкме хөкүмәттән? Юк, бу капитальный строение дип аталмый. Мунчалар шуңа без аны винтовой сойларына куябыз. Аны регистрациясыз куеп була. Капитал дип нәрсә санала? Капитал төзелеш ул ничек була? Менә фундамент, фундамент ясыйбыз бетоннан, шул капитальный строение була инде. Бетонлы фундамент булса, капитальный строение атала. Димәк, безгә андый кәгазьләр кирәк булмаячак инде безнең мунчаларны алган очракта. Шуны мунчаларны куйганда, мәсәлән, геологик изыскание, шуны төшенчә бар, аларны үткәрү кирәкме алдан ук? Кагыйдә буенча кирәк инде. Но кешенең уже иләре төзелгән була ул вакытка. Без шул инең геологиясын карап, мунчаның нигезен сайлап була инде. Шуннан карыйбыз аннары. Аңладым. Әгәр дә син үй бар икән, димәк мунчаны чыдатачак. Әйе. Ну, инең нигезе мунчанда шундыйрак була инде. Син ясый аласыңмы? Мәсәлән, миңа үземә кирәк түләүкә урын күбрәк булсын, ял-итү урыны кичерәк булсын. Яки киресенчә, мунча кичерәк, мәсәлән, ял-итү урыны зурайтып. Алай эшләп булмый яки бу инде теге туры килмәс инде стандартларга битимме. Алай эшләп була. Тышкы стеналарны үзгәртә алмыйбыз без. Перегородкаларны кичерәйтеп, зурайтып була. Аңлашылды. Димәк, эштә булай икенче яктан бер якка урнаштырып күчерү була кешегә уңайлы булсын өчен. Әйе, ишекләрне күчереп була, тәрәзәләрне күчереп була, лөкәләрне дә күчереп була. Мәсәлән, тәрәзәгә күршегә түр, бу якка каратып куй бая. Әйе. Еш үзгәртергә сорыйлармы? Юк, бик еш түгел. Кемнең участоклары кичкенәрәк, шулар сорыйлар обычно. Булай шул стандартный мунчалар килә инде, туры килә кешегә. Нигә сорыйкан кемнәрне шуны урыны кичерәк булгач, мунчаны ни сәбәп үзгәртәләр? Менә без үзгәрткән бар кичкенә тәрәзәләрне. Ул кичкенә тәрәзә прям күршенең тәрәзәсенә туры килгән иде. Шуңа без аны бер куйдык бу якка. Аңлашылды. Бу шушы турында сүз барамы яки? Әйе. Форшик турында сүз бар инде. Аңлашылды. Күршегә сәлам бирмәскә, бары тик күрше хатынга карап утырмаска, бары тик үз хатынына карап утырга. Үзе сөйләгән иде. Күршесе аның ни кыймасы юк. Күрше кереп булай караган нигә ишек. Ярар, яхшы аңладым. Алмаз, менә нигә шушындый модульле каркас мунчалары хәзерге вакытта модада? Нигә, мәсәлән, анда миңа җайлырак, мәсәлән, үземә үз кулларым белән төзеп куйган мунчаны үз урынында, мәсәлән, нигә мин сезгә анда мөрәҗәгать итәргә тиеш? Аермасы инде. Хәзер кеше үз вакытын Кадерле кешенең вакытлары. кадерле. Хәзер квартираларда ремонтлы белән саталар сразу. Шуңа күрә хәзер бит безнең поколение үзгәрә. Кешегә сразу кирәк кирдең, уже мунча әзер. Әйе. Шуңа бездә шул вакытка туры килдереп мунча төзи башладык инде отделка белән. Һәм син вакытта сөйләгән миңа, мәсәлән, анда кешегә мунча төзи башласа, ул озакка сузыла дип. Әйе, озакка сузыла, кеше табарга кирәк. Бригадлар бер мунчага монда ничә 10 төрле эш, плитка эше, такта эше, кешене эзәргә, кешене табып, аны контролировать итәргә кирәк. Шуңа авыр эш бер мунча өчен иде. И булса, игә эше кыйммәтле бит инде ул үзе. Кеше үзенә төзәгәч, анда 2-3 елга вакыты бар инде. Мунча 2-3 ел төзәргә кешенең шундый вакыты да юк, и желаниесе да юк. Аңлашылды. Икенче төрле һәм кыска әйтеп әйткәндә, дуслар, әгәр дә сез мунчаны үзегез төзи башласагыз, һәм сезнең белемнәрегез солай зур булмаса, сез үзегез төзүче булмасагыз, акчагыз күбрәк тә китәчәк, чөнки ничә бригада төрле алырга кирәк, контроль кирәк, һәм дә инде материалларын сайлап алырга кирәк. Һәм дә иң кызыгы, әгәр дә аңарчы мунча төзегән тәҗрибә булмасагыз, сезнең мунчагыз алак яхшы булмаска мөмкин. Иң авыры строительләр белән эшләү инде. Строительләр ул дизайнерлар сыман кешеләр. Аларны ашатырга кирәк. Ашатырга кирәк, эшләр обычно. Иң начар шул инде ул өлкәдә сүгенәләр алар ансы. Сүгенү һәм башка яклар бар. Шуңа күрә үзегез сайлагыз, дуслар. Читтә сезгә мунча ясап биреп, алып килеп урнаштыралармы сезгә, яки сез үзегез контрольдә алып башкалар белән бергә эшлисезме? Үзегез карагыз. Строитель белән яшәргә риза булсагыз, үзегез төзәсәгез була. Әлегә шулай тамамлыйбыз. Мин уйлавымча бик кызыклы мәгълүмат алдык сезнең белән. Дуслар, сорауларыгыз булса, безгә языгыз. Әлбәттә, комментарийлар yazыгыз, менә без аны Алла бирсә укып чыгып, җыеп, Алмазга җиткерен, Алмаздан сорам, безгә Алмаз аны җавап бирер, нинди бар икән нюанслары. Әлбәттә, язылыгыз безнең социаль шелтәләргә, мунчаларны сатып алыгыз, һәм дә кунакка килесезгә, шоурумга, шушындай мунчаларны карарга. Сезнең белән булды Бай Хәйруллин һәм Алмаз Юнусов. Хәбәрдә булык һәм ничек әле бергә булык, аерым торыйк.
Рәхмәт Алмас. Киттек. Вот, эшләргә киттек.